Татарстанда ихтибар балалар акциясы тулы куәтенә бара. ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларның юлда йөрү кагыйдәләрен ничек үтәүләренә игътибар итә, автомобильләрдәге иминлек шартларын күзәтә. Ребенок, главное, посмотрите, вы пристегиваете детскую удерживающее устройство ребенка? Пристегиваете, да? Инспекторның бу машинаны туктатып тикшерүе очраклы түгел. Салонда балалар, кагыйдәләр үтәлә, шулай да кабат кисәтү комачауламый. Пристегнутые должны быть дети. Детское кресло нужно в автомобиле, потому что дети наше все и безопасность самое главное. Әлбәттә, кагыйдәләрне беләләр. Әмма җәйге каникуллар вакытында балаларның игътибары кими, кагыйдәләрне кабат искә төшерергә кирәк. Иссе җәйдән соң кагыйдәләрне искә төшерергә ЮХИДИ хезмәткәрләре булыша. Юлларда игътибар балалар акциясе бара. Игътибар балалар акциясе барышында Казан шәһәренең дәүләт автоинспекциясе балаларның юл транспорт имгәнүләрен кисәтүгә юнәлдерелгән чираттагы рейдны үткәрә. Җәйге статистика тынычландырмый. Казанда балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре аеруча күп. 91 бала җәрәхәтләнгән. Кайберәүләр әле дә дәвалана. 1 сентябрьдә мәктәпкә бара алмый. Яңа уку елында балаларның иминлеге кагыйдәләрне төгәл үтәүләренә дә бәйле. Фанис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.